Олған Аднала Сибай қаланды яштар өсін республика форумы өтті. Мұсылмандардың Дения Назараты тарафынан ойыштырылған конфессия ара-сарала бик көп қарардар қабыл етілі мәғлім. Студия қонақтары Дения Назаратының яштар бөлігі ағза Данил Сүлейманов, Данил Хайлерті, һәм яштар бөлігі етәксі орынбасары Ислам Байғожынды сәлемләйбіз. Хайлерті, Ислам. Хаумағыз, үс күнлік форум ниндейрек тасыраттар қалдырды, һәм біздің тамашасыларбады ғымен аңлату өтейік. Ниндейрек форум болды ғыл? Біздің бұл форумымыз республика конфессияра яштар форумы. Сибайда 11-12 апрель болды. Бұл форумда біз едік 200 кіші едік енді. Һәм онда біз 50 мұсылман яштарын едік, 50 православнандарды едік, һәм да 50 біздің имам мұқтасиптарды едік. Һәм қалған елдері бұлда болға біздің спикердар, сақырылған қонақтар, һәм да организаторлар енді. Бүті шул 200 кіші болды. Һәм да Сибайдан неше кешілер болды енді. Сибай қалағында өтті, Башқұрт дәулет университетінің Сибай институтының филиалында өтті, һәм да үш күн арасында, үш күн ішінде біз бик көп эштер эшләп өлгөрдек инде. Бұл гомәткән осрашудың мақсатынан башта Ислам. Осрашудың мақсаты бұл біздің форум икенсіге өте. Бұл осрашудың мақсаты бұл уникаль көрініш бүті дүнияла Рәсейдәлі Башқұртстандағына өте бұл. Біз күрәтірге тілейбіз, бұнда конфессия ара біздің дуслық бар. Мақсаты ла шул, біздің Башқұртстанда, Рәсейде бүті диндер де өдара тату ешейдер. Һәм бұны бүті дүнияға күрәтірге тілейбіз. Біздің мақсаты бұл шу болды. Һәм ысында ла біздің шулай. Онда осрашқан яштер, христиандар, мұсылмандар өдара келішмейдер. Олар бірге эшлейдер. Мына көп сараларда бірге өткәргәндә бар, мәсәлән. Шундай саралар да бар. Мақсаты біздің шу, дуслықты күрәту инде. Мында бетінде бар православ христиан диніне қарағандар һәм мұсылмандар арасында қарардар һәм ортақ түгел. Барыбыр мұсылмандар бір түрлі, христиандар бір түрлі. Мына ошол ортақ фикерді несе керек табырға тырышайық? Аңлатып кетейін екен. Дин немеһенен қарахақ, біз несе кетейік? Тирмә әсеннән, мәсәлән, тирмә тип уйлаһак, шуны ебет. Шуннан 2 кояш нуры төшә дип бүленгән. Улар бөтәһләр бер нөктәдән сыга. Мусулмандар да ебет, христиан диненә шулай ук. Олар параллельно килгәннәр. Безнең күп һорауларда охшаганбыз һәм тап киләбез инде. Мәсәлән, христианнарның динеме танышма, мин үзем дә аңламас идем уларның кайбер һорауларын. Мәсәлән, әйткәндәй уларда шулай кешене үлгәндә улар тоже немеләре бар икән. Улар тоже поминка тидер, улар запрещено икән уларда. Күптәр белмәй уны эшләйдер менә. Без уларда нормально тип торган инде һәр вакыт. Акаса улай ярамай икән. Мәсәлән, шундай немеләр. Күп карарлар да уртакбыз һәм бергә без килешүләребез бар. Мәсәлән, төдөнек, субботниктар үткәрдек, форумдар үткәрдек. Социаль яктан Данил күп немеләр үткәрә уларма бергәләп. Көп социаль проекттар бірге өткәріп тұрады. Мына туллар хиләһәң ниндирек социаль проекттар айрым ихтибарга лайык. Бергәләп біз олармен өткәрдік субботник христиандар келіп, біздің мәсеттің, мына Ихлас мәсеттің территорияны моторлап кеттік, моторлап еліштіріп кеттік. Һәм иншалла біз олардың территориядан барып, мына Кирова урамында болған дур шул территорияны барып еліштіріп кетесек біз. Шундай серкәүдә инде. Шуннан біз олардың воскресный школа әйтейік, балаларын алып, үзебездин мұсылман балаларынан бірге мына Ағидел елға бойлап круизда алып үйренік. Шунан конгресс холлда болдық. Біз мына слет башкирский молодежи деп аталды. Олардың межконфессиональ мына конфессияра бәлекегенде форумдары болып өтті. Ондала біз қатнаштық. Шунан біз олардың балаларын мына алып үйреніп театрдарға өтебедің балаларынан мына мұсылман балаларынан бірге. Шунай бәлеке болғалы қайбір дур даже шундай проекттар эшләп торабыз әлеге вакытта христиандармен бірге инде. Форум икенсегә үтәтендегез, мына беренче форумда каралган һораулар, куелган максаттар тормышка аштымы? Шул хакта һөйләгез әле. Ул 2014 елларда булган ишкелле тәүге. Беренче форумда безнең лидерлар култамга куйга инде, evet. Килешүгә култамга куйды. Онда безнең муфтиебез Нурмөхәммәд хәзрәт Нигъмәтуллин, шуннан Никон и Дан Кричевский олар култамга куйдылар килешү буенча, һәм дә онда
как раз Ниме турасындагы килешеү? онда күбеһе социаль яктан Социаль һәм теге үзара бәйләнешләрдә булдырырга, һәрберегезгә ярдәм итәргә шундай. Дуслык, социаль яктан һәм дә бер-берегезгә ниндидер хорозлар булса, шул хорозларда ярдәм итү шунда килешү булды. Килешүү 4-нче елда булган. Әле 4 еллык пауза. Был ошо килешүүдә нисектер теге оборотка индер бибәрү менән бәйлеме, әллә ниндәйрәк сәбәпләр аркасында ошого әлеге аралык? Бунда, мәсәлән, әйткәндә, шул килешүдән һуң 15-нче елда Сибайда шулык Сиркә янында онда гуманитар центр барлыкка килде. Мусулмандар һәм христиандар арасында монда гуманитар центр эшләй башланы онда. Сиркә янында 2 этажлы мәктәп бар, шунда гуманитар центр бар. Шул халык өчен, Сибай халкы өчен, мәсәлән. Шул моны тормышка ашты. Башка форумдар әлеге был яшьтәр арасында булды күбенсе һәм тагы ла үстәргә онда бик күп акциялар игълан ителде. Ул акциялар турында Данил әйтеп китер инде моны тулырак. Был форумдан һуң бит 3-нче көнендә резолюция кабул иттек. Һәм дә ул резолюциялар без менә Урсул әйтик, одной родина едина дигән акция эшләсәк бит һәм дә ул акция астында без мусулмандар, христиандар, иудейлар, бөтәүҙәле бергә, бөтә конфессиялар ошо акция астында бер-беребеҙгә ярдәм итәбеҙ һәм дә ярдәм итәсәкбеҙ һәм дә без ниндәйҙер социаль проекттар эшләйәсәкбеҙ, шундай менә резолюция кабул иттек. Именно социаль яктан бер-беребеҙгә ярдәм итәбеҙ. Спикердар дип әйтегеҙ, сығыш яһаусылар арасында кемдәр булды? Кемдәр саҡырылғайны? Спикердар дип әйткәндә, беҙҙең ул форум 3 нимәгә бүленде, секцияға. 3 секциялар алып барылды. Бере социаль ярдәм күрһәтеү булды инде турында. Икенсе профилактика йәштәр арасында экстремизмга каршы. Бере һуңғыһы инде кемдәр өсөн? Имамдар, имам мөхтәсиптәр өсөн һәм священниктар өсөн булды ул. Дискуссионный площадка тип аталды. Онда дәүләт менән дин әһелләренең теге үзара әңгәмәләре нисек барганы инде, бәйләнешләре турында булды. Спикердардан бездә булды, министерстволардан булдылар. Яшьтәр министерствоһынан, спорт һәм яшьтәр министерствоһынан булды. Үзе безнең православ нимәһеннән инде епархиялардан булдылар, безнең дини назаратыннан булдылар. Һөйләнеләр, мен Данил үзе сыгыш ягына спикер булып, ул безнең социальный бүлеккә алып баргас, шуннан булды. Башкорт дәүләт университетының укытучылары спикердар булдылар. Башкорт дәүләт педагогика университетының булдылар һәм кем инде Михайлов, Максим Михайлов Әлеге яшьтәрдә, әлбәттә, кайһы вакыт шул ислам диненә карагандарды ешрак теге нисендер экстремизм менән нисектер теге сагыштырып, бутап әйткән булалар. Менә шуны бутамас өчен. Бында шу экстремизмга каршы карата ниндәйдер фикердар яңгыранымы, ниндәйдер карардар кабул ителдеме, теге һәрбер аңлатманы ошо әйтеп теге рәткә халу мөмкинлеге булдымы? Булды. Был күптән һоралар барлыкка килгән, ул экстремизмга каршы булдың менә республика 2012 елдан бирле ислам экстремизмга каршы дигән акция бара республика буенча безнең. Шул акция нимәһендә эсендә менә ошо форумнарда бөтәле үтеп бара. Без яшьтәр арасында профилактика үткәрәбез. Экстремизмдан теге ярагыра тора, нимә экстремизм, нимә ярай, нимә ярамай тоже шул аңлатып барабыз инде. Ә бында форумда шул профилактика булды, онда һөйләнеләр службалардан тоже кешеләр булды, аңлатып киттеләр. Яңа законнар бар бит инде, пакет яровой, күптәр белмәйләр, нисек уны кулланырга, кайда ярай, кайда ярамай. Пакет яровой күбрәк нәмәләр яптылар инде, һорауларда инде. Абына һеҙҙең форумда тыңлаусылар буларак, катнашыусылар буларак диндә булган яшьтәр генә катнашамы? Юк, диндә генә булган яшьтәр булмады. Онда безнең Ана әйтеп үтеп безнең мусулман яшьтәре, христиан яшьтәре булды һәм дә без Сибай институтының студентларын сакырдык. Онда без сакырдык по желанию. Һәм дә нимә кызык, без әйтүебез булды һәм дә безнең менә бөтә булган площадкаларыбыз тулы булды. Кешеләр менә коридорда ишек асык булды бит. Кешеләр тыңлап тордылар һәм дә яшьтәргә был безнең үткәргән форум, үткәргән безнең темаларга үткәргән безнең дискуссионный шунда площадкалар яшьтәр өчен бик кызык һәм дә улар сыгып безнең спикерларга хороо биреп, хороодарына тулы җавап алып, менә шулай итеп. Мөгаен һәркем үзенә кирәкле мәгълүматты алгандыр һәм тормышта яхшырак яшәр өчен уларны кулланыр дип ышанабыз. Рәхмәт егетләр, килгәнегез өчен уңышлар. Менә шундай сорашулар артабанда узып торуын теләйбез.